күз алдыгызга китерегез. Кыска гына ял вакытында солдат окопта яки блиндажда котелок төбенә яки тез башына кагазын куеп хат яза. Аның дошманнарына булган ачы нәфрәте дә, туган иленә булган көчле мәхәббәте дә, сугыш авырлыгы да, яраларының сызлавы да, якын кардәш иптәшләренең һәлак булулары да, бер көндә 7-8 тапкыр атакага менүләре дә шушы хатка сыенып беткән. Бу кечкенә генә кагазьдә дошманны чигендереп алган шәһәрләр һәм авыллар турында да сөйләнә. Солдат язылып беткән хатны бик пөхтәләп тора. Өчпочмаклап тора, адресын яза һәм кыр почтасына илтеп сала. Шулай итеп ул иң изге теләкләрен әйтеп семьясына сәлам хатын җибәрә. Яңадан утлы өермә башлана. Яңадан солдат баһадирларча сугышка керә. Туган иле, халкы, хатыны, балалары, әти-әнисе, әби-бабасы өчен атакаларга күтәрелә. Самат Шакир.